Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лиана Ганиева. Бүгенге программада Леши һәм Кикимры дошман пулесыннан коткарыр. Әлмәт волонтерлар штабында сугышчылар өчен һәр маскировка костюмы айрым саклагыч элементы белән эшләнә. Мототранспорт прокаты компанияләре Әлмәтнең социаль яктан якланмаган гаиләләренә инструктаж үткәрделәр һәм багги белән кар машиналарында бушлай йөрттеләр. Әлмәткә кар десанты төште. Җирле студентлар һәм Татарстан башкаласыннан килгән кунаклар җыештыру эшләре белән шөгыльләнделәр. Леши һәм Кикимры дошман пулесыннан коткарыр. Әлмәт волонтерлар штабында сугышчылар өчен һәр маскировка костюмы айрым саклау сире белән эшләнә. Асоль волонтерлар штабы инде 3 ел сугышчыларны махсус кием белән тәэмин итә. В нашем штабе Безнең штабта Леши һәм Кикимры костюмнары ясала. Бу безнең разведчиклар һәм снайперлар өчен билгеләнгән. Без үрәбез, эшлибез, кайчакта тәүлегенә 2 шилтәр ясыйбыз. Маскировка костюмнары 2 ысул белән тегү машинасында һәм станок ярдәмендә булдырыла. ленточки нарезаю. Тасмаларны кисәм, менә кызлар кисәләр. Оннары мин аларны тегәм. Бу шалбарларның бер өлеше, икенчесе. Оннары тоташтырам һәм шалбар килеп чыгам. Сначала мы шили как комбинезон. Лешинең костюмы гел бер төсле түгел. Без уйладык, бәлки алар уңайсыз һәм разведчикларның әнисе аша улыннан сорадык. Ул кишен шалтыратты. Менә бу иң яхшылары дип әйтте. Хатын-кызлар костюмнарны намустан тыш айрым бер саклау элементы белән үрәләр. Это вот ленты, освященные в храме. Бу гыйбаттаханәдәге изгеләндерелгән тасмалар. Менә без инде 2 ел диярлек һәр шилтәрләргә, һәр костюмга менә шушы тасманы үрәбез. Һәр хатын-кыз, һәр әни гыйбадәт кыла. Безнең балаларның гомере, сәламәтлеге өчен. Асоль штабы 2022 елның ноябрендә барлыкка килде. Шәһәр паркы администрациясе волонтерларга ярдәм итте һәм кафеның цоколь катында урын бүлеп бирде. Штаб эшләү дәверендә волонтерлар 800-гә якын маскировка шилтәре үргәннәр һәм разведка өчен 600-дән артык костюм әзерләгәннәр. Волонтерларга парк җитәкчелеге дә ярдәм итә. Баш механик тукымы кисү өчен станок уйлап тапкан. Волонтерлык штабына ярдәм итәргә теләүчеләр социаль шилтәрләрдә табып, алар белән элемтәгә керә алалар. Төркемнең QR-коды хәзер сезнең экраннарда. Спорт ялын оештыручылар, опека социаль хезмәт күрсәтү үзәге һәм мототранспорт прокаты компаниясе Әлмәтнең социаль яктан якланмаган гаиләләренә инструктаж үткәрделәр һәм багги белән кар машиналарында бушлай йөрттеләр. Әлмәтнең социаль яктан якланмаган гаиләләре үзләренең көннәрен мәшәкатьләрдән еракта һәм профессионаллар күзәтүе астында үткәрделәр. 14 яшьтән узган һәрбер кеше машина йөртә алды. Мәҗбүри тәләп транспортларда утыру алдыннан куркынычсызлык кагыйдәләре турында инструктаж алу. Полностью инструктаж. Тулы инструктаж һәм 4 тәгәрмәчле машиналар белән кар машиналары куркынычсыз. Кар машиналары өчен айрым маршрут әзерләнгән. Аларда йөрергә теләүчеләр дә шактый иде. Бу транспорт белән эшләү бик җиңел, хәтта башлап җибәрүче дә аны үзләштерә ала. Оештыручылар гаиләләргә икенче ел рәттән күңелле спорт чаралары бүләк итәләр һәм бу традицияне сакларга уйлыйлар. Шарпылы эскемияләр, чүп-чар белән капланган урам һәм тротуардагы карлы көртләр. Әлмәтлеләр халык контроле хезмәтендә актив рәвештә заявкалар калдыралар. Вот нам 2 года назад поставили скамейку в таком виде. 2 ел элек алар безнең өчен шундый эскемияне урнаштырдылар. Монда ярыклар бар, буяу кубы беткән. Кышайган такталар да күзгә ташлана. Бу эскемия Радищев урамындагы 63-нче йортның 2-нче подъездында урнашкан. Ул быел безнең Ишек алды республика программасына кертелмәгән. Шуңа күрә җирле кешеләр халык контроле хезмәтенә мөрәҗәгать калдырганнар. Прошу заменить скамейку. Зинхар, эскемияны алыштырыгыз, аның өстендә утыру мөмкин түгел. Мөрәҗәгатькә Үзәш департаментында җавап бирделәр. Эскемияне бары тик җыелыш үткәргәннән соң гына алыштырырга мөмкин дип хәбәр иттеләр.
Невозможно ходить пешком, покрывать все солью. Жеу йөргә мөмкин түгел. Барсында туз белән каплыйлар. Шона белән йөреп булмый. Юеш һәм пычрак, бутка. Жеүләр юллары барсы да тузда. Юл хезмәтләре сүзләренчә, бозлауга каршы материаллар куркынычсыз. Оларның шәһәр халкы йыгылмасын һәм җәрәхәтләр алмасын өчен кулланалар. Гыйнвар аенда шәһәр халкы сервиска 29 тапкыр мөрәҗәгать иткән. Бүгенге көндә 8 заявканың статусы хәл ителгән, 5-се планлаштырылган, 16-сы эштә. Әлмәтле йортны шартлату белән янаган. Галиев урамындагы 25-нче йорт газ шартлавыннан сакланып калган. Торак инспекциясы хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, ират адекват булмаган хәлдә була. Аның фатирындагы газ плитәсе төзек. Фаҗига булмасын өчен аны тулысынча металл заглушка белән сүндергәннәр. Хәзер хуҗа плитә белән файдалана алмый. Угарный газ часто называют тихим убийцей. Сүрем газын еш кына күренми торган үтерүче дип атыйлар. Чөнки аны күрү һәм тою мөмкин түгел. Ул төссез һәм иссез, канга үтеп кирип, ул булуга китерә, кеше координациясын һәм хәрәкәт итү мөмкинлеген югалта. Газ оска төшә, шуңа күрә аннан беренче булып балалар зыян күрә. Шахитләр Тукай проспекттагы 33-нче фатирда янгынны кисәттеләр. Күршеләр 2-нче катта төтен турында хәбәр иттеләр. Килгән янгын сөндерүчеләр ачыклаганча, бинада беркем дә булмаган, ишек тә ачык булган. Янгын сөндерүчеләр берничә минут эчендә утны сүндергәннәр. Нәтиҗәдә матрас янган булган. Әлмәткә кар десанты төште. Нефть башкаласына шундый исем астындагы Бөтен Россия акциясы узды. Җирле студентлар һәм Татарстан башкаласыннан килгән кунаклар җыештыру эшләр белән шөгыльләнделәр. Бигәш урамындагы хәрби дан мемориалы янында да тәртип урнаштырдылар. Быел кар күп булмаса да, хәрби дан мемориалы һәр вакыт чиста булырга тиеш. Биредә студентлар бригадасы тәртип урнаштырды. Казан һәм Әлмәт балалары кар десанты Бөтен Россия акциясында катнаштылар. Сегодня нам выпала честь убрать. Бүген безгә Бөек Ватан сугышы һәйкәлен җыештыру насыйп булды. Без мондый вакыйга шат, чөнки бу мөһим безгә тормыш бүләк иткәннәрен истә тоту. Җәмәгать урыннарын җыештыру студентларның бердән-бер бурычы түгел. Мы из Казани приехали сюда помогать. Без Казаннан мәктәпләргә, якыннары махсус хәрби операция зонасына киткән кешеләргә ярдәм итү өчен килдек. Ишек алларын чистартырга, үй эшләрендә ярдәм итәргә. Аңлыйбыз, хәзер авыр вакыт һәм кемдер ярдәм итәргә тиеш. Февраль ахырына кадәр кар десанты республиканың 17 районы буенча узачак. Онда барлыгы 300-дән артык студент катнашачак. Кичә Әлмәттә шуларның 10-сы эшләде. Мы вот где-то идем, например, по деревне, мы для людей еще не знакомы, мне подходят, спрашивают, кто... Без мәсәлән кайдадыр авыл буйлап барабыз, кешеләр киләләр һәм безнең кем булуыбызны, ни өчен килүебезне сорыйлар. Автобусларда еш сорыйлар. Без үзебез турында сөйлибез һәм барысы да безгә рәхмәт белән карыйлар һәм андый кешеләрнең күбрәк булуын телиләр. Мемориалда студентлар десанты хәлак булганнарның исемнәре язылган такталардагы кар катламында тузанны чистарттылар. Шулай ук балалар һәйкәлгә чәчәкләр дә салдылар. Нефтяник уеннарының күчмә сериясе дәвам итә. Бу юлы аның көндәше Рязань ВДВ командасы булды. Ул хәзер югары хоккей лигасының даими чемпионаты таблицасында югары баскычларның берсен алып тора. Рязандагы матчның беренче минутлары ук бик уңышлы булды. Инде 32-нче секундта нефтяник капитаны Михаил Мокин исәпне ачты. Беренче минут әле тәмамланмады. Хуҗалар уенны тигезләделәр. Берничә минуттан Әлмәт хоккейчылары тагын алга чыкты. Михаил Мокин тапшыруыннан Максим Быков алка кертте. 1-2. Ахырда күпчелектә уйнаганда Рязань ВДВ яңадан исәпне тигезли. Глеб Носов капкасына 3-нче алканы хуҗалар 2-нче период ахырында керттеләр. Рязань ВДВ матч башлаганнан бирле беренче тапкыр алга чыкты.
Үшінші периодта әлмәтләр күпчелектә уйнап, мөмкинлектән файдалана алмадылар. Уен азагында нефтяник капкачыны ала, ләкин уенны овертаймга күчереп булмады. Нәтиҗәдә уенның исәбе 3-2, маршруттагы икенче нокта Воскресенск. Бүген 5 февраль көнне әлмәтлеләр Химик белән уйнаячаклар. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз.